Шүпрәле районының Мунчари авылында күркәм гадәткә әверелгән шәҗәрәләр конкурсы үткәрелде. Быел ул милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышлап уздырылды. Кемнәр җиңүче булды һәм алар ничә буын туганнарын барлаган? Әлеге сорауларга җавап Мөршидә Җихан язмасында. Соңгы елларда җәмгыятьтә мөһим үзгәрешләр бара. Алар нигезендә гаилә тарихы белән кызыксынуның бермә-бер артуы сизелә. Шул исәптән шәҗәрә конкурслары да һәр төбәктә диярлек әледән-әле үткәрелә башлады. Безнең бүгенге җыен ул татар халкының милләтен, аның телен, аның гореф-гадәтләрен, аның йолаларын саклап калуга һәм мәдәниятен үстерүгә юнәлгән чара. Шәҗәрәләр конкурсында катнашучылар Нәҗип ага нәккаш остаханәсе белән танышып, үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар да алды. Нәсел агачын төзү бик җиңел эш түгел, чөнки ул хәтер белән генә барланмый. Конкурста катнашкан Рима ханымның шәҗәрәсе Татарстан белән генә шикләнми, Мәскәү, Уфа архив материалларын кулланып төзелгән. Аларның шәҗәрә тарихы 1650 елдан башлана. 5 ел элек инде мин ул шәҗәрәне төзергә тотындым. Менә истәлекле үзебезнең әби-бабайлар, әти-әниләрнең битендә ничек яшәгәннәрен беләсе килә. Халык алдында үз гаиләсе тарихы белән финалга үтүчеләр генә таныштырды. Аларның бу төр бәйгедә беренче генә катнашуы түгел. Без 2012 елда шәҗәрә төзегән идек. Безнең татар бизнесы авылында минем туган авылым инде, менә шунда шәҗәрә бәйрәмендә катнашкан идек. Бу конкурска ире Шамил Таҗетдинов нәселе шәҗәрәсен алып килгәннәр. Балалар да бик теләп булышты ди гаилә башлыгы. Улыма күрсәтеп бирәм дә, ул ясый иде. Кызым инде компьютерда җыя менә бу шәҗәрәләрне программасында. Алар икесе дә иске Шүпрәле урта мәктәбендә укытучы булып эшли. Шәҗәрә өйрәнү нәтиҗәсе әнә шундый китап рәвешендә алган. Алар әле дә иҗади эзләнүләр юлында. Бу конкурста шуңа күрә җиңелүче дә юк. Һәр кеше үзенең нәселен, нәсәбен белергә тиеш. Чөнки безнең нәселебездә күренекле галимнәребез бар, безнең улуг шәхесләребез бар. Әгәр дә без нәселләребезне белсәк, бабаларыбыздан үрнәк алсак, без телебезне дә, гореф-гадәтләребезне дә саклый алачакбыз. Шәҗәрә буыннан буынга тапшырылып килүче рухи мирас. Үз шәҗәрәңне, туган төбәгеңнең тарихын белү таләбе борынгы әби-бабаларыбыздан ук килгән. Шәҗәрә чал тарихка тәрәзә дип юкка гына әйтмиләр. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.